Казанның Әмирхан урамы шуп контейнерлары күн күреш колдыклары белән тулы, хәтта тирә якта да зур-зур шуп өемнәре. Ни генә юк монда шешәләр дә, ризык колдыклары да, ишек аллары кордан да чистартылган, шуп машиналары керүенә башка автомобильләр дә комачауламый. Тик нигә соң яңа елдан бирле бирегә берәү дә аяк басмаган. В новом году еще не увозили. Яңа елда әле бер тапкырда килмәделәр. Без контейнерлар янына машинада куймыйбыз. Керерлек түгел дип аклана алмыйлар. Бәйрәмнәрдән соң ук чаң суга башлаган идек инде. Үзегез күрәсез, игътибар итүче дә юк. Көн күреш колдыклары чыннан да узган елдан бирле чыгарылмаганмы, ни өчен шундый шуп таулары хасил булган? Бу сораулар белән без идарәче компаниягә мөрәҗәгать иттек. 5-го они приехали. 5-6 гыйнвар көннәрендә килеп шупны алып киттеләр. Шуннан бирле элемтәгә чыгып булмый. Моңа кадәр техника эшләми дип суыкларга сылтыйлар иде. Хәзер бөтенләй җавап та биреп тормыйлар. Оператор телефонына бүген без дә шалтыраттык. Автомат рәвештә җавап бирүче җайланма 1 минуттан оператор белән тоташтырам дисә дә, элемтәгә чыгучы булмады. Ваш звонок очень важен для нас. Дождитесь следующего свободного оператора. Алып китмиләр. Мы кучалин зор. Ишектә дә ята. Хәзер Чуйков урамы 62-нче йорт ишек алдында да шул ук хәл. Биредә 508 фатирдан чүп чыгарыла. Контейнерлар санында 2 тапкырга арттырдык диләр, барысы да тулган. Алып китәргә җиңелрәк булсын дип юл читенә үк чыгарып куйдык. Берни комачауламый. Эшләргә генә теләмиләр ди Зөфәр Сөләйманов. Расписание буенча каждый көн 6 контейнер алып китәргә тиешләр. Вот бүгенге көндә 12 контейнер до сих пор кемдә алып китми. Әйтәләр погодные условия. Ничә көн тора инде хәзер? 4-нче көн. Халык контроле порталына әле кичәгенә дә дистәгә якын мөрәҗәгать җибәргәннәр. Социаль челтәрләрдә дә тау-тау шуп өемнәре белән фотолар куялар. Күбрәк Яңа Савин, Совет, авиатөзелеш районнарында яшәүчеләр зарлана. Полный беспредел, да, конечно. Казанда шуп чыгаручылар хезмәте белән шәһәр мэры да канәгать түгел. Быел ачык Казанга җибәрелгән мөрәҗәгатьләр санын ишетеп, төбәк операторына шелтәсен белдерде. 200 обращений. Билгеле 1 300 000 кеше яши торган Казан өчен 200 мөрәҗәгать ул күп тә түгелдер, ләкин узган ел белән чагыштырганда бу 8 тапкырга артык. Безнең өчен инде бу күрсәткеч шик булырга тиеш. Ни өчен яңа елдан калган көн күреш калдыкларын һаман алып китмиләр? Бүген без башкалада шуп чыгару өчен җаваплы төбәк оператор җитәкчелегеннән бу мәсьәләгә карата аңлатма бирүләрен сорадык, ләкин эш күп җыелыш бара дигән сәбәп белән алар безгә җавапны язма рәвештә генә юллады. Хәзер 128 берәмлек шуп чыгару техникасы хезмәт күрсәтә. Көн саен аларның 10% ремонтка туктый. Машиналар ватылуның төп сәбәбе техникага төзелеш калдыкларының эләгүе. Көн дәвамында ремонтка 5-7 машина кертелергә мөмкин. Төбәк оператор инде берничә көннән бирле тиздән барысы да җайга салыначак дип вәгъдә итә. Тик күпме вакыт кирәклеген генә төгәл әйтүче юк. Инзилә Хөсәенова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.